Öz uçağında mı uçular kile? Мәдәм қосынға қалдым мекандали. Жиде утрау арасында фильм Актаныш районындагы Эшәр авылы Хабаның бердән-бер яшәүчесе 83 яшьлек Габдулла Хайбуллин хакында. 70нче елларда Түбән Кама ГЭС-ын төзегәндә мондагы авылларга су басу куркынычы яный. Халык күченә, бер Габдулла гына кала. Аның өметләре аклана, туган авылын су басмый, әмма читкә таралган халык кире әйләнеп кайтмый инде. Кеше бетсә авыл бетә. Авыл бетсә ни кала? Менә шуннан тәүләп карасаң, бүгенге көндә безнең өчен авыл нәкъ менә милли темаларны һәм дә гореф-гадәтләрне безнең үзенчәлекне саклап кала торган җирлек. Бу кешеләр барсы шәхесләр, чын шәхесләр инде алар. Чын шәхесләр һәм дә алар үз җирлегенең каһарманнары. Татарстан режиссеры әлеге картинада бөтен илгә хас проблеманы күтәрә диләр Татар конгрессында. Россиядә бүген 75 мең авылга юкка чыгу куркынычы яный. 3,7% кеше генә үзенең пай җирләренә кадастр документы алды. 97% кеше ала алмады. Сорау ни өчен? Менә бу телевизион фильмнар шушы катлаулы сорауларга төп-төгәл җавап бирәләр. Бер ярда гаиләсе, икенче ярда туган нигез, ике ут арасында бергәләнү, югалган авыллар проблемасы, ялгызлыкка дучар булган, әмма сынмаган шәхес. Фильм татар телендә, шуңа аны чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез дә яратып карый. Истә калды квадрокоптердан төшерелгән шушы Эшәр авылы җире. Иске генератор моңсу күзле, шат йөзле Габдулла бабай һәм аның мәхәббәте, туган җирнең мәхәббәте. Аңа бит мөмкинлекләр булды, аңа бит җирләр бирелде, үйләр бирелде, күченеп инде мөмкинлеге дә бар иде. Ул үз җирен ташламады. Ул патриот булып калган, ул чын татар. Җиде утрау арасында фильмы Казан һәм Саратовтагы халыкара кино фестивальләрендә югары бәяләнде. Бу татар картинасын бөтен дөньяда күрсәтергә кирәк диләр тәнкыйтьчеләр. Беләсезме, безнең Татарстанда хәзер чын документалистика юк. Бу безнең инде беренче ласточка. Бу фильмга фикере бар. Бу фикерне кеше күрергә тиеш. Анда безнең Татарстан турында да, кешеләр турында да, гомер турында да. Хәзер җиде утрау арасында фильмын киң прокатка чыгару эшләре алып барыла. 17 ноябрь Ленин мәдәният йортында аны бер төркем тамашачылар өчен кабат күрсәтәчәкләр. Шулай ук картинаны республика авыл һәм районнарында тәкъдим итү планлаштырыла. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы.